Тапшыруыбызның алдагы матур бәйрәм иртәсен без зур Чиркли авылына юллыйбыз. Шушы авылда туып үскән гүзәл хатын-кыз Улибекова Мәрьям Муса кызы бүген үзенең 28 яшьлек матур туган көнен каршылый. Һәр ел фасылы да үзенчә матур. Ә безнең гаилә өчен аеруча матур булып көз фасылы сизелә. Аның беренче алтын сентябрь аенда 4 еллык матур, мәхәббәтле аралашу аркылы безнең кеше улыбыз Дамир гаилә кырды. Алладан бүләк булып, гаиләбездә тагын бер кызыбыз Мәрьям барлыкка килде. Ә инде көз фасылының соңгы аенда аның туган көне. Бүген без яраткан тормыш иптәше Дамир, кайнатасы Камил, кайнанасы Әлфия, татлы балалары, кызы Ләйсән, улы Амир шын күңелдән иң кадерле, газиз, яраткан кешебезне котлап, җылы теләкләребезне ирештерәсебез килә. Мин тормыш иптәшемнән нык канәгать булып яшим. Ул минем өчен хатын гына түгел. Әнием янәшәмдә булмаса аны, абыем булмаса абыемны да алмаштыра ала торган ышанычлы дус та, иптәш тә була ала. Яратканым, рәхмәт сиңа, бар гаиләбезгә дә нык игътибарлы була алганың өчен. Иң тәмле ризыклар да син генә пешерә аласың. Минем татлы балаларым өчен сиңа рәхмәт. Мин бәхетле. Әнкәй белән икегезгә карап шатланам. Сез ике дуслар сыман аралашасыз. Бер-берегезне нык хөрмәт итеп яшисез. Шын күңелдән сиңа шундый ук яшь, матур булып калырга телим. Гомер буе шундый ук позитив карашлы булып кал. Мин сине бик нык яратам. Якыным дип әйтәм бүген сиңа. Чынлап та син якын булдың бит. Якыннарның якыннары булып, йөрәгемне яулап алдың бит. Якыным син, матурым син минем, канатым син, алсып бара алмам. Сандугачым, былбыл кошым минем, күз нурым син, мәңге югалтмам. Син бит минем очар канатларым, йөрәгемә ялкын учагым, юлларымда янган маягым син, бәхетем син, күңел кочагым. Мәрьям кызым, әйе, кызым дип сине атарга күрәкмим. Мин бүген үз исемемнән һәм әтиең исемемнән дә сине котлап китәсем килә. Сиңа җәй аенда ал роза гөлләре сыман чәчкә аткандай яшьнәргә телибез. Көндәлек эшләр башкарганда да онытма. Син беренчедән назлы хатын-кыз. Гомердә дә синең күзләрең яшьләрдән чыланмасын. Күз яшьләре күзләреңдә күрсәк тә алар тик бәхеттән генә булсын. Безгә бар кылган игелекләрең өчен олы рәхмәт укыйбыз. Мин кайчак шаккатып куям. Кайда синдә шуның кадәр мәрхәмәтлелек утыра дип. Син гел яхшы гамәлләр генә кылырга омтыласың. Күз яшьләре аркылы булса да елмаеп күңелләргә җан өрә беләсең. Без сезгә, гаиләгезгә бер нинди әше җилләр керә алмавын телибез. Без карт кешеләргә карата мәрхәмәт, хөрмәтең өчен алдыңда баш иябез. Үз улыбыз өчен Аллага шөкер без тыныч яшибез. Чөнки үз юлында бик дөрес сайлау ясаган ул. Туган көнең белән алтыныбыз. Ишет Аллам, сорыйм синнән, сакла балаларымны. Мәрхәмәтле булчы Аллам, күрсәт бары хак юлларны. Адаштырма, саташтырма, сакла Аллам гөнаһлардан. Хәләл булсын бар эшләре, сакла зинһар бәлалардан. Яшәсеннәр бу дөньяда, өзелмәсен гомерләре. Тигез булсын тормышлары, кителмәсен күңелләре. Минлекләр язма Аллам, мәрхәмәтле булсын барысы. Авыр хәлгә таручыга ярдәм итсен тик барчасы. Сакла зинһар харамнардан, хәләлләрдән булсын бары. Рәхим, шәфкать күрсәт Аллам. Сорыйм синнән мин шуларны. Дөнья малы капламасын, барчасының күңел күзен. Рухи байлык юлдаш булсын. Менә бусы соңгы сүзем. Кадерле Мәрьям, гаиләгез исеменнән махсус җыр тапшыруда яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Бүген синең туган көнең, бар дусларың сөйенсен. Бәхет теләп юлларыңда гүл чәчәкләр сибелсен.
Мәрьям Муса кызы Ульбекованы газиз әнисе, Рафик абзыйсы, әнисе Марат, килене Рамилә дә матур котлау хаты аркылы тәбрик итәргә булганнар. Аллаһы Тәгаләгә мин гомер буе рәхмәт укудан туктаганым юк. Ул рәхмәтем синдәй фәрештәдәй татлы балам өчен. Син кечкенәдән үк минем беренче ярдәмчем, сары сагышлардан, кайгылардан дәвалаучым булдың. Күкләргә мең рәхмәт ошбу бүләкләре өчен. Бүген синең матур бәйрәмең, дөньяга аваз салган көнең. Күкрәгемә кыскан мизгелләремне хәзер дә исемә төшерәм. Бу минем иң бәхетле гомер мизгелем иде. Син бер туганың өчен якын кыз кардәш була алдың. Маратым да сине үлеп яратып үз итә. Бүген бәйрәмеңдә ихластан сиңа берне телибез. Гаиләң имин булсын. Саулыкта, исәнлектә, яраткан тормыш иптәшең белән бергә, мәхәббәттә, татулыкта балаларыгызны үстереп гомер кичерегез. Пар канатларың бер кайчан да сынмасын. Аллаһы Тәгалә үзе сезнең гаиләне афәтләрдән сакласын. Кодагыема да бүген аеруча олы рәхмәт укыйсым килә. Кыз баланы чит өйгә чыгарып җибәргәндә ана йөрәге өзгәләнә ул. Ләкин мин бүген Худайга шөкер тыныч. Чөнки янәшәңдә үз әтиәнең сыман бик кадерле булган кайнана-кайнатаң бар. Бер авыздан шулай барыбызны да шатландырып алда да яшәгез. Байлык артыннан куылу кирәкми, саулык саклау артыннан куылыгыз. Шунардан да яхшырак, кирәклерәк зат булмас ул. Без сине барыбыз да бик яратабыз, татлыбыз. Кызлы кеше бик бәхетле диләр. Кызым белән мин дә канатлы. Минем өчен олы бүләк итеп Ходай үзе сине яратты. Йөргән юлың гел хәерле булсын. Балакаем минем, күз нурым. Фәрештәләр булсын иңнәреңдә, ак канатым, нәни кышчыгым. Син үстең бит канатлар ныгыды, дөнья киңлегенә дә очтың. Кайткан саен канатыңны җәеп, сагындым әнкәем дип кыштың. Тәүфыклы бул, инсафлы бул, бәхет булсын синең юлдашың. Игелекне, изгелекне таны, акылың тапсын, кыйбласын. Кадерле Мәрьям, газиз әниегезнең дуасы астында гомер буе яшәргә насыплар кылсын. Ә хәзергә алар сайлаган җыр яңгырый. Kızlarım dip olarım dip Yaşı heretiğeni Kızlarım dip olarım dip Yaşı heretiğeni Hudayım onun Бүлеге olsun duymaz aziz balalar Yaratılıp yaşayıp Kredi